Исәнмесез, мөхтәрәм халык иҗатыны һәм музыка уен коралларын яратучы тамашачыларыбыз. Бүген сүз яңадан кылкуыбыз турында булыр. Бүген минем янда шушы тартма эчендә чыннан да минем өчен мин уйлыйм, безнең эчендә иң кадерле уен коралларының берсе. Әйдәгез, якыннанрак танышыйк, тартманы ачыйк һәм менә шушындый уен коралы. Менә күрәсез, бу сызгычы һәм уен коралы үзе. Кылкубыз. Кылкубыз, без беләбез, 19-нчы йөзнең урталарында кулланылыштан төшеп калган. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең татар мәдәниятебез инде бүтән юнәлештә була. Көнбатыш юнәлешендә Европа илләренә карый һәм инде күпчелек мәдәниятне аннан ала. Шуңа күрә Урта Азиядә һәм Шәрык илләрендә булган музыка уен коралы кулланылыштан төшеп кала. Инде безнең максат шушы уен коралларын кайтарырга, ул чорда булган музыканы ишеттерергә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, уен коралы турында сөйләп китим. Бу уен коралын эшләргә күп кешенең хезмәте керде. Беренче чиратта безнең галимебез, музыка белгече Геннадий Михайлович Макаровның хезмәтләренә таянып эшләнелде шушы уен коралы. Әйе, чыннан да татарлар мондый уен коралында уйнаганнар. Эшләргә ярдәм итте бу уен коралын безнең Казакстан дусларыбыз, бөтен дөньяга танылган Туран ансамбленең, этно төркеменең солисты, кылкубызчы Максат Медиуков ясарга ярдәм итте. Ул махсус белгечләр остаханәләре тапты һәм дә инде үзе тикшереп алды шу уен коралы. Һәм әйтте, татарлар, бу уен коралы сездә булган, дәлилләр бар. Безнең мәдәниятебез, казак-татар мәдәниятебез нык якын. Уйнагыз, сездә дә булырга тиеш. Уен коралы һәм шундый музыка. Һәм менә без тырышабыз. Сөйләп китим, уен коралы бер зур агач кисәгеннән ясалына. Артык өлешләрен кисеп алалар һәм дә менә шунда ике күзне чыкып алалар, ясыйлар. Менә ике як күз була. Бу өске резонатор өлеше һәм аскы резонатор өлеше ясалына ясалынган дөянең күненнән, дөянең тиресеннән. Күрәсез, ике кыл ясалынган атның ялыннан, атның койрыгыннан, шулай ук сызгыч та ясалынган атның ялыннан. Инде бу уен коралының тавышы түбән тавышлы, махсус яңадан безнең кунакта шушы уен коралында уйнарга чакырдык Айдар Закировны. Ул безгә импровизация уйнап күрсәтер. Айдар, рәхим ит. Рәхмәт, Айдар, чыннан да син безнең ниндидер күңел кылларын тирбәттең. Инде бүгенгә сәхифәне төгәллибез, киләсе очрашуларга кадәр.